Озакка сузылган курылык май айында һава температурасының климатик нормадан артык югары булуы азык культуралары үсешенә дә тискәре йогынтысын ясамый калмады. Быел үлән культуралары башка елларга караганда тизрәк өлгерде. Август мөслим агрофирмасында 26 майда ук люцерны урырга чыктылар. Белгечләр башка елларга караганда үлән массасының шактый ким булуын әйтә. Быел һава шартлары кыры булу сәбәпле, бу инде үләннең массасы булмаса да без инде көтеп тора алмыйбыз, потому что тора ул һаман да питательный элементларны югалта. Шуңа инде без беренче косны алып булган хәтлесен инде, аннан соң икенче коска ашлама кертеп, тырмалап куеп, икенче коска инде лабишта яңгырлар юкса, күбрәк уңышларга өметләнәбез. Бүгенге көндә инде бүтән техникалар да әзер. Әнә круглый сутка буенча бер туктамчы салалар. Где-то район буенча 4000 гектар күп еллык үлән булса инде, менә быел тагын 1000 гектардан яңартылды. Иске старовозрастной ниләр калмады. Августлар люцернаның беренче катыннан сенаж сала. Үләнне чабып алганнан соң басуларга азотлы ашлама кертү, тырмалап чыгу күздә тотыла. Массасы инде быел шул яңгырлар булмауга карамастан более-менее, әзерәк инде бар burada. Гел кебеткәнче дип, шулай иртәрәк башладылар быелда. Быелны соңра июньнең сабан туйлардан башлаганнар. Икенче куска ашамалар кертеп, шайтырып, тоже үстерергә җыеналар инде. Яңгырлар да булса, Агрофирмада азык әзерләү техникасын да яңартканнар. Үләнне тиземнәргә салучы менә бу агрегат универсал булуы белән аерылып тора. Картошка пешен сала торган агрегат инде пашиякка кирәк шул якка салып була. Шиякка да шул уртага да салып була. Итек кыркырга элекләр шикелле балчыкны җимәй инде. Чиста үләнне чиста җыя. Сенажга дигә әйбәт. Масса бит әйбәт түгел инде. Әзрәк. Былтырга караганда быелга. Комиссия членнары район хуҗалыкларының терлек азыгы әзерләү кампаниясына елдагыча оешкан төстә керешүләрен билгеләп үтте. Комиссионны тикшерәбез. Техниканың әзер булуын, карма заготовка и ямаларның әзер булуын. Менә бүгенге секундә әйтәсе килә без хәзер Мөслим районында елдагыча Мөслим район хозяйстволары терлек азыгы җыю техникасын яхшы әзерләгәннәр. И бүгенге көндә эшләр яхшы бара. Ямалаш тартылган, буялган. Белгечләр ел ярымлык һәм 2 еллык азык запасы әзерләүгә үләннең икенче катында һәм силос өчен үстерелүче кукуруздан Әлфин Нурманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.